Татарстан Фәннәр Академиясе академигі, тарих фәннәре докторы Индус Тахировқа 85 яш. Казан университетінің император залында галимнең юбилейына багышланган тантаналы чара узды. Туган көн бәйрәменнән Мөршидә Җиһан репортажы. Император залында ачылганнан бирле моның кадәр алкышлар яңгыраганы булды микән. Ул алкышларга Индус абыйга карата хөрмәт тә, мөхтәрәм яшькә җитүенә соклану да, аның белән горурлану хисе дә кушылган. Ул беренче рәттәге тарихчы. Ул татар тарихын дисбегә тимәләр дигән шикелле төзеп безгә кулыбызга тапшырган кеше. Мин мәсәлән тарихны күбрәк аның әсәрләре аша таный башладым. Бигрәк тә бүгенге заман үткән гасыр тарихын, 20нче гасыр тарихын. Һәм бүгенге көн тарихында аның кебек тәфсилләп аңлаткан, тәфсилләп җиткергән кеше тагын андый галим бар микән? Татар дәүләтчелеген яклап вакытлы матбугатта, радио-телевидениедә чыгыш ясаучы галимнәр арасында да Индус Риза улы әйдәп баручы. Соңгы вакытларда безнең Мирас журналында эшләгән кеше булара, баш мөхәррир булара һәм аның материаллары безнең журналда бик еш басылып торганлыктан, мин инде аның шәкерте саныйм үземне. Чөнки бик күп материаллар төрле темага, дини темага да, тарихи темага да, сәнгати, әдәби темага да бөтен өлкәгә дә ул кагылып яза һәм белемле эрудированный дип әйтгәндә дөрес әйткәндә, шушындый бик күп мәгълүматлы безнең шәхсебез. Чынлап та аны әйтеп бетереп кем икәнен, шундый нидә шәхес белән яшәгәнебезне. Менә шундый затлы шәхеснең бүген менә юбилей туган көне, инде ашкынып шуны котларга килдек. Котларга килүчеләр Индус Тахировның тарихчы, сәясәтче һәм остаз буларак эшчәнлегенә бәя бирде. Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Татарстанның беренче һәм бүгенге президентлары әманәтен һәм бер кочак депутатлар сәламен тапшырды. Хөрмәтле беренче президентның исеменнән кичә очрашып, мин аңа хәбәр иттем, Рөстәм Тагировның юбилейына барып киләсе килә. Миннән дә Рөстәм Нургалиевич, башкалар, бер дәврдә эшләгән депутатлар бик күп сәламнәр әйтергә мустылар. Фәрит Мөхәммәтшин фикеренчә, татар милләтенең, татар халкының йөзе дип нәкъ менә Индус Тахиров кебек галимнәр турында әйтелә. Индус Ризакович белән Югары Советта да депутат булган чагында, 3 созыв, 3 елышта да ул депутат булды. Күп кенә командировкаларга барырга туры килде. Теге шартнама өстендә эшләгән чагында, аннары конституция, яңа конституция үз кулыбыз белән язган чакта, аның акыллы киңәшләре, тәкъдимнәре хәзердә колакта яңгырый. Бина республиканың бүгенгесендә аның авыр елларда шушындай юлны сайлап алып, аның тәкъдиме белән, халык теләве белән республика гөрләп, матур иттереп яши. Әле озын-озак еллар киңәшчебез булсагыз иде дип теләүчеләр арасында Искәндәр Гыйләҗев, Рамил Хәйретдинов, Рафаил Вәлиев, Радик Салихов кебек галимнәр дә бар иде. Индус Тахиров Татарстан Республикасы Фәннәр Академиясенә нигез салучыларның берсе. Сез безнең академиябез горурлыгы дип рәхмәтен белдерде галим Наил Вәлиев. Гомер бәйрәме уңаеннан галимне Казан университеты проректоры Данис Нургалиев, Казан мэры Илсур Метшин исеменнән Лилия Бакулина котлады. Индус Тахиров Бөтен дөнья татар конгрессы башкарма комитетының беренче рәисе дә булды. Бүгенге җитәкчесе Данис Шакиров сез салган традицияләргә нигезләнеп эшлибез дип искәртте котлавында. Тантаналы чарада Татарстанның күренекле сәнгать әһелләре дә катнашты. Индус Тахиров үзе дә җырларга ярата. Җае чыктымы, зәңгәр күзне сузып җибәрәде якыннары. Моң аңа әтисе Ризадан күчкән. Дөрес, туган көнендә ул үзе түгел, ә котларга килүчеләр җырлады. Татар дөньясына, фән дөньясы һәм әлбәттә инде филармониядә менә Кадим Назирович белән Индус Ризакович килә дисәк, без инде 1 сәгать алдан аны каршыларга дип үзебезнең кырыхутына килеп басабыз. Чөнки ул һәрвакытта бик төгәл килә, бик салмак кына килә һәм аны һәрбер әйткән сүзе безгә сәнгатьпәрвәрләргә ул бик төгәл әйтә һәм бик кирәкле фикерләрен әйтә. Шуның өчен сез безгә дә бик кирәк Индус Ризакович. Сез татар халкына кирәк. Озак сезгә яшәргә насыйп итсен.
Татар халкына кирәкле галим булып җитлеге өчен Лениногорский районының Шигыр авылында туган гади генә бер авыл малаена бик күп ябык ишекләрне ачарга туры килә. Теләсәң инде йозакның ачкычы белем икәнен аңа укытучы әнисе бала чактан ук төшендерә. Мин Аллага шөкер инде яшәдем. Эшлисен колдан килгән кадәресен эшләдем кебек. Шуның өчен менә шуның белән мин үземне бәхетле саныйм. Калганын инде Аллаһ Тәгалә үзе генә белә. Мөршидә Җихан, Таһир Хәсәнов, Татарстан яңалыклары.